Шушы көннәрдә 13-нче тапкыр Һөнәр бөтен Россия яшь режиссура фестивале башланып китте. Быел фестивальнең географиясе Татарстан Республикасы театрлары белән бер рәттән Санкт-Петербург һәм Казахстанның Акмолинск шәһәрендә үз ичен ала. 6 көн дәвамында 10-дән артык коллектив заманча һәм үзенчәлекле спектакльләрен тәкъдим итә. Афишага 12 спектакль кертелгән, алар Татарстанның 5 театраль мәйданчыгында күрсәтелә. Һөнәр фестивале кысаларында остаханә рәвешендә белем бирү программасы да каралган. Катнашучылар өчен фестиваль үзара тәҗрибә уртаклашу мәйданы. Тамашачылар игътибарына соңгы театраль сезонда сәхнәләштерелгән спектакль премьералары тәкъдим ителә. Фестиваль 5 декабрьдә тәмамлана. Безгә Россия Федерациясының театр әһелләре берлеге грант бүлеп бирде һәм менә шушы грант ярдәмендә без китә алдык фестивальгә Казахстаннан театр коллективын һәм китә алдык Санкт-Петербург шәһәреннән Суббота театрын яшь режиссерның әсәре белән һәм аларны кабул итә алуыбызга бик шатбыз. Темаларга килгәндә безнең бит фестиваль ул шундый плюралистический, монда төрле формалар, төрле жанрлар, иң мөһиме яшь режиссерлар, төрле театрлар, татар театрларда урыс театрлары, хәтта мари казах, удмурт килгәли, быел казахлар килә мәсәлән. Музыкаль, курчак, драма спектакльләрне күрсәтәбез. Шуңа күрә безнең шикләр ул яктан юк.